Biz бәхетле, бик бәхетле. Емле үтсә бу көннәр. Сезнең күңел түрегезгә өсте ясап зур хисләр ди. Безнең кунагыбыз Резеда Яхтар кызы Мөхәммәтҗанова. Сүзне аңа бирәбез. Рәхмәтлегез. Исәнмесез, бик ихлас кешеләр җыелган. Мен беренче тапкыр монда Юлага зур рәхмәт. Бик матур чара бара. Мен үземнең җырымны башкарып китермен. Әниемнең яшь чагы дигән тәүге җырым. Әниемнең яшь чагыда, минем бала чагым, уйларым шул матур мәлгә әйләнеп кайта тагын. Үткәннәрне искә алып, моңлан әнием күңеле, ерактагы яшьлегедә нурга гына тора күңеле. Икәүләшеп җиләк җыйды, чиләкләрне тутырып, сандугачның моңын тыңлап, яланнарда утырды. Үткәннәрнең яланында моңлан әнием күңеле, җиләклекләр арасында яшьлегедә тырак күренә. Çileklikler arasında yaşlıgıda ırak görünür. Әни жырлый кунак барада, кальян гармонда уйнап, күзләрендә энҗе бөртеп, моңланасың әни уйлап. Үскән йортын искә алып, моңлан әнием күңеле, ерактагы яшьлегедә нурга гына тора күңеле. Ким булганга Ольфия Шакирова сүзләрен язган җыр. Күзләреңә якын нурлы йөзләрең, янәшемдә син булганда килмәс гомер көзләрем. Килмәс гомер көзләрем. Күңелдә, йөрәктә, йөрәктә. Синең кебек асыл ярлар була бит ул сирәктә. Күңелдә, йөрәктә, йөрәктә. Синең кебек асыл ярлар була бит ул сирәктә.
үзіліп сайрый туғаш, мен қазір бүтінлей башқа, янәшімдә сен болғаш, янәшімдә сен болғаш. Күңелдә, күңелдә, йөрәктә, йөрәктә, синең кебек асыл ярлар, синең кебек асыл ярлар була бит ул сирәктә. Күңелдә, күңелдә, йөрәктә, йөрәктә, синең кебек асыл ярлар, синең кебек асыл ярлар була бит ул сирәктә. Гүлбакча чәчәк ата, чишмәләрдә күңелгәем сине генә ярата, сине генә ярата. Була бит ул сирәктә. Күңелдә, күңелдә, йөрәктә, йөрәктә, синең кебек асыл ярлар, синең кебек асыл ярлар була бит ул сирәктә. Матур сүзләр, матур җыр белән ди. Шакмавыш районының үзәкләштерелгән китапхана мөдире Рәсимә Залиф кызы Валягова һәм аның хезмәткәрләре Алсу Радик кызы Гариева һәм Лейсан Дамировна сүзне сезгә бирәбез. Хәерле көн, дусларым. Hayırlı gün konaklar, hayırlı gün avdaşlarım diye beklesim kile. Aytırgen ibe bitinde men avlayның anığımın. Bugünkü günde Şapmağış Üzek Bilemara kitapxanasında 22 biblioteka var. Kitapxana diye bizinde. Onlar arasında 7'si modelli. Ничегинде ул модельле библиотека. Анда иң яңа оборудование, иң яңа китаплар. Ә менә Облай китапханасы инде ул шушы 7 модель библиотекасына кирмәгән китапхана. Әмма ләкин шундый матур ул, чөнки СДК белән бердәмләрме. Кайсысы китапхана, кайсысы СДК нинди мероприятиене куйганнар белеп тә бетермибез. Ярар, миннән сорыйлар кайбер чакта, кайда эшлисең? Китапханада эшлим. Нигә китапханалар эшлиләрме? Ул бүген анда китап укучы йөриме? Ул бармыни дип сорыйлар. Әйтәм, бар эшләп булмасын, алай гына да түгел. Бүген әле без яңа буын китапханасы ачабыз. Онсы тагын ничек? Менә балалар белә инде, анда барысы да интерактив оборудование. Идән дә интерактив, панель дә интерактив, киоск та интерактив. Китаплар балалар менә мәктәп укучы балалар 3D, 4D укырга да түгел, телефоннарын гына куялар да, китапта нәрсә бар, биш үзен үзе күрсәтә, сөйли, аңлата, балалар шуннан белем алалар. Менә хәзер шундый яңа буын китапханасы ачылу юлында бездә национальный проект рамкасында. Вот. Башкортстанда 2021 елда Әлумна Бишкәне районында шушындай библиотекалар оларса барлыкка киләчәк. Нәрсә дип әйтәсем килә инде, Рәзифа Демиряновна иң алдынгы китапханачыларның берсе. Күпме
булса да укучылары әзме күпме менә шушы 22 библиотека арасында мероприятиялар барсына да бер төрле куела. Ул инде иң алдан, иң беренче 22 китапхана арасында бүген менә шушындый кичә шушы соңгы инде менә үтеп барган елда беренче мәртәбә күрәм. Сорыйлар, опять-таки, нәрсә эшлисең әле ул китапханада? Мин шулай диммен инде, информациялары хәзер кешеләрнең кесәләрендә. Ә менә хәтер, Әгъдәл Абунизаев кебек кешеләрнең инде именно хәтер саклаулары китапхана стеналарында. Рәхмәт барыгызга да килүегез өчен. Хәзер инде сүзне үземнең кызларыма бирәм. Әгъдәл абый безнең район китапханәсендә иң актив журналистларның берсе булды. Аның һәрбер чыккан китапларына китап туйлары ясалды. Аның умартачылык турында китаплары һәрбер умартачылар, безнең умартачылар клубы бар бит инде. Умартачыларыбыз өчен өстәл белешмәлегенә әйләнде. Аның һәрбер очеркларында, һәрбер шигырьләре аның туган якларына мәхәббәт, һәрбер әсәрләрендә ватанпәрвәрлек сизелде. Әле укып китәсе бер шигырь аның чакмагышына укып китәм, аның чакмагышка мәхәббәтен күрсәтә бу шигырьдә. Чакмагышым, Әгъдәл Абунизаев. Нурланып баталар һәр көнне таңнары. Тургайлар җырында макталар юллары. Сокланып тыймаслык гүзәлләр кызларын, кыюлар уңганнар чакмагыш улларын. Милләтнең төрлесе куйнына сыенган, йөрәкләр бер булып мәңгегә кушылган. Бәхетле яшиләр, дәртләнеп эшлиләр, тормышның сукмагы башлана шушыннан. Данлана хезмәттә чакмагыш улларын, кушыла иделгә көмештәй суларын. Üzülüp basalar яшьләрен сәхнәдә, көнләшеп эшеңә киләләр дусларым. Бизиләр урамны, төз, зифа, каеннар, сәламләп баш ия яныннан үткәннәр. Кем әллә җиткәне бар икән чакмагыш, басуда безнеңчә мул иген иткәнен. Күрәмсез өстәлләр сыгыла сыйлардан, күңел син, кунакка кем генә килсә дә. Жылы сүз, якты йөз күрсәтер чакмагыш, дус итеп биеңә кем генә килсә дә. Менә шундый матур шигырьләре, матур әсәрләре безнең Әгъдәл абыйда. Хәзер хөрмәтле кунаклар, сезгә «Эй бу гомерләр» исемле бер җырны бүләктәсем килә.
Ак өмет белән яшәдем булачак көннәр. Еллар уза, йөрәк туза, сизмәй күңелләр. Йөрәктә уйлаяма, эй бу гомерләр. Еллар уза, йөрәк туза, сизмәй күңелләр. Йөрәктә уйлаяма, эй бу гомерләр. Уйлаяма, эй бу гомерләр. Рәхмәт сезгә, Зөләйха. Гомер үтә дә китә. Дөньяларда из калдырып, яшәүләргә ни җитә? 2018 елның 28 августы якташ язучыбыз Әрдәл Сафалы Низаевны йөрәге тибүдән туктады. Әйе, әдәбиятыбызда якты из калдырып, чакмагышта Әрдәл Низаев дигән әдип яшәп китте. Аның артыннан мең гына түгел, нур балкып калды. Талантлы прозаик, үзенчәлекле шагыйр, ялкынлы журналист, публицист, таләпчән гадел әдәби тәнкыйтьче, башка беркемне дә кабатламый торган тынгысыз әдип Әрдәл Низаев безнең күңелләрдә һәр чак истә калыр. Хәзер инде бөтен гомерен балаларга укытуга багышлап, бүгенгесе көнне хаклы ялда булган укытучыбыз безгә киңәш биреп, алдагы елны шушы хәтер кичәсен үткәреп алыйк әле кызлар дип киңәш биргән Абдрахман кызы Рифапа Исламовага сүзне биреп китәсем килә. Hayırlı gün, hürmetli, mürtebeli konaklar. Hayırlı gün, edebiyat, şiiriyet, süyüşü avdaşlarım, hürmetli kollegalarım, balalar. Bugün indi biz sizin bilen Әрдәл abi Низаевның Кадир кичәсенең шаһитләребез. Шундый дулкынландыргыч мизгел кичәләребез бар бездә. Әрдәл abi Низаев турында инде берничә җылы хатирәләр белән охтарлашып киттеләр инде. Мин дә инде шуларны охтарлашасым килә. Әрдәл белән бер заманда шулай яшәмәсәк тә, без инде иң беренче чиратта Донбасс төбәгендә туып үскән кешеләрбез. Түбәнештә аның эзләре уйлап, аның балачагы, аның яшьлеге, егет чагы үткән юллар уйлап, мин дә әз юлны тапмадым. Аның әнисе Вафа апаны мин яхшы хәтерлим, әтисен мин хәтерләмим. Без инде мәктәптә укыганда ул танылган, тәҗрибәле журналист буларак минем хәтеремдә калган. Әле чыгыш ясаучылар әйтеп китте бит инде аның тормыш юлы, аның иҗаты, аның тормыш хәле турында да күп хәбәрләрсез. Һәм инде менә бүген аның бөтен булмышын без тыңлыйбыз. Рус халкының, рус әдәбиятының, үзенең Павел Корчагина, Николай Островский булса, татар әдәбиятының, татар халкының Фәнис Яруллина, Көсәйя Шаликовалары булса, менә безнең Башкортстаныбызның, Чакмагышның, Абылайның тарихының, аның әдәбиятының Павка Корчагина мин Әрдәл abi дип атар идем. Чөнки менә хәбәрдәрсез бит инде ничек, нинди халәттә булуына карамастан, ул
үз аягында басып, үзе кулы тотып, үзенең үткер каләме белән бөтен чынбарлыкны, дөреслекне һәм бөтен авыл кешеләре турында да, район кешеләре турында да үзенең очеркларын, үзенең әсәрләрен иҗат итте. Авырлыклар килсә, сабыр ит, җиңеллек тә булыр диеп көт. Менә мин шушы шигырь юлларын укыдым да аның «Безнең заман, кырыс заман» дигән китабыннан. Һәм инде шушы аның тормыш дигезе булгандыр дип уйлыйм. Һәм күпләребезгә бүгенге көндә, бигрәк тә яшьләргә шушы сүзләрне тормыш кагыйдәсе итеп кабул итәргә кирәктер дип киңәш бирәм. Соңрак инде авыл тарихында без мәктәптә укыган елларда менә Нафис апа сөйләп киттек инде. Абдел абыйның Самира апа белән тормыш корулары турында без инде балалар инде әти-әниләр сөйләгән, авылдашлар сөйләгән хәтерләп калган. Һәм уларның азамат булу турында менә авылдашлар сөендерәләр, менә шушы хәбәрләрне ишетеп. Һәм инде менә мин бүгенге көнне ул турыда әйтеп инде Самира апа белән без менә соңрак та аралаша башладык. Ләкин инде эш дәверендә Самира апа белән Абдел абый безнең авылда үткәрелгән бөтен чараларның да иң хөрмәтле кунакларының берсе булдылар. Зур рәхмәт менә шул вакытта алар бергә барлашып килеп утырып, безнең кичәләребезне ямьләгән өчен. Шуннан әйтәсем килә инде Самира апаның мин инде яшь чактан да һәм әлегесе вакытта да уйлыйм да һәм шул хәтле дә сокланам һәм шул хәтле дә горурланам. Самира апаның шундый көчле рухлы Абдел абыйга терәк булган һәм аны менә шушы бүгенге сөйләгән сүзләр, бүгенге Абдел абый Низаевны, танылган журналист, прозаик, анда премия лауреатлары һәм башка титуллары булырлык дәрәҗәдә терәк булган өчен Самира апага зур итеп рәхмәт итәсем килә. Һәм аның алдында баш иям. Рәхмәт Самира апа. Менә бүгенге көндә инде Самира апаның үзенең шигъри әсәрләрендә ул инде Нафис Владимирович тешкә алып калмаган, тешләрне решит иткән, давалаган заманында. Һәм бүгенге көндә инде ул безнең күңелләребезне давалый. Аның шигырьләрен яшьләргә дә әйтәсем килә инде. Киреп сез укып карагыз әле. Шул тиклемдә гади итеп безнең күңелләргә үтеп керер ди сүзләр белән язылган. Инде Юлай турында әйтеп тә торасы түгел, күз тимәсен Юлайга. Бүгенге көндә инде ул безнең республикабызда иң актив яшьләрнең берседер димен. Каян көч таба, каян вакыт таба, ул бөтен җирдә булган, бөтен җирдәше белән дә сөйләшкән, аралашкан. Молодец, афарин сиңа Юлай. Сиңа уңышлар телисем килә. Һәм сүземне тәмамлап инде мин тагын бер тапкыр зур итеп рәхмәт итәсем килә беренчедән килгән мәртәбәле кунакларга. Мин шатман сезнең белән менә үзем яшәгән дәвердә аралашканыма, сезнең белән үрешкәнемә. Һәм зур рәхмәт итәсем килә инде авыл советы администрациясенә Рәсима Дамировнага. Әгәр инде ул сәнгатькә тән ерак кеше булса, ул бүген монда килеп мотор итеп җырлап тормас иде. Шулай бит. Рәхмәт Рәзифәгә, Лилага һәм бөтен менә шушында катнашкан кешеләргә дә зур итеп рәхмәт итәсем килә. Кеше яши хәтер белән. Әгәр без хәтерне югалтмасак, хәтерләсәк, ул безнең күңелләрдә мәңге булачак. Шуның өчен үзебез яшәгән вакытта, яшәгән гомердә әйдәгез без бер-беребезне онытмыйк. Бу дөньядан вакытлы-вакытсыз киткәннәрне дә искә алыйк. Һәм бигрәк тә инде тереләргә дә игътибарлы булыйк. Менә Абдуллабиның бик матур юллары бар. Шуны тыңлап кына карагыз әле. Тормыш матур дуслар белән бердәм булсак, авыр чакта җиңелмәбез, тату булсак, беребез өчен икенчебез сукранмыйча, иренмичә, чын күңелдә янда торсак, кирәк икән, саф йөрәктән ярдәм сузсак. Рәхмәт барыгызга. Сезгә дә рәхмәт. Җыр бит ул, хис тулкыны. Җыр бит ул истә кала. Кеше үзенең үткән гомерен җыр белән искә ала. Сәхнәдә сау булыгыз Аккаеннар җыры белән Фәүрияне чакырабыз, рәхимет.
Озатқан қайынларға туғаннары ойлама Бау болы ұзақ қайынлар әттиәнді туғаннар ауылда кішіні шашулар дәрге жырлағаны жырлар Бау болы ұзақ қайынлар әттиәнді туғанар ауылда кішіні шашулар дәрге жырлағаны жырлар Мәсидің сөзінің яннан әттиәнді туғанар Байғұсқап жұмған тұрғыма Оған язып ұйғанар Бұл бұлырда қайынар әттиәнді туғанар Ауылда көптен ұшырашулар Бірге жырлағаны жырлар Қазір сәхнәге нәфис сөз ұстасы 5-ші класс оқушысы Ибрагимова Назгүлні шақырам. Язлар аша үрілген исемлі шиғырын оқиды. Сәмиға апа Низаева язлар аша үрілген. Олышына күн тұрышы, кейфлер болмашына, қышы язға, язы жейде, және күзге ауышына, яқты язар тағын келе, қышлар қойта иліме, гүрләугілер жырлап ағар, қышлар мұңы кейіне, әйлене жегін көшері, андығар келер еллар. Шешкені назы язарның жемішлі жейге еллар, ойлап тұрма, көтіні язғар, өткен күңлен түрінен, ғымыр мезгіліме еллар, язлар аша өрілген. Әйе, достар, яз табиғатның ең güzel мәлі. Бұл шиғыр юллары Әғдәл абының тұрмыш иптәші Сәмиға апа Низаеваныкі болды. Көчлі алқышларға сіз лайық, Сәмиға апа. Сізге нешік кене ауыр болса да, төбәндәге юлларны оқып өтәсін келе. Киттің құяшлы күнлерде, күзлерге кірмес бұрын. Сен кеткеште құяш сөнді. Алып киттің мен ұрын. Құяшсыз кележейлер, құяшсыз келген қышлар. Көңіл құяшын сөнгенге. Шулай өтемін еллар. Табиғатның кесізлігі жанларны тілгәлі бит. Құяшсыз мұңсу күнлері өзәкні үзгәлі бит. Сенің білен кеткен құяш қобат қойтмас мекенні. Жанда сағыш, күңілдә мұң, бірден өтмәс мекен ол. Бұл йөрәк түреннән ырғылып шыққан сағыну былқыннары.
Сәмиға апаның да каләм тибрәтүе юкка гына түгелдер. Авырлыкны җиңәр өчен көч кирәк. Ә кешегә һәрчак җылы сүз кирәк. Бер назлы сүз мең дарудан көчлерәк. Назлы сүзгә һәркем мохтаҗ. Күз йөрәк. Сүз сезгә. Сәмиға апа, рәхмәт итегез. Hörmətli yoldaşlar, zor rəhmət, əvvəldə hörmətli журналистов, кişiler katnaşığımız için, onun uyuşturmanımız için, mında indi eğitimdense, olayda biz bir kutlanan burada kişilerle de başka vakıtlarda da əvvəlin tuğan gibi, mında onun kupsanlı usları, şuğanları, əvvəl özü işləgən vaxtda da olayına gelip yarattı, gazetede işleyen vakitte ulalar turunda kütler yazdı, icap etti başka eserlerinde olaydan çıkan kişiler turunda prototipler bu binde yazgan eserlerinde ezrek takdiminde publisine kişi tugul bitinde min sözüyle verilmegen sonra göre dağın benim özümün ömrümde 55 yıl oğlay bilen belengen Nafiğapa eğitimde 11 klas ötkesmininde okutırga fizika dersleri okutırga geldim. Şu yılına oğlay mektebi 8-9 yıllıktan da mektep geylendi. 50'ge okuytırgan mektepke güçtek. Şunda maturitet benim işlev devrim başlandı. Şu vakıttan geriye min oğlayının her bir kişisi yokluk bulup göz etip tuğan ağlık gibi sizin varlığınızı da yaratan. Bunda indi hazır sonucu vakıtta bitinde evvel gidip bargaç zamana şunday нәрселер bitinde sosyal filtrler gelip çıktı. Sosyal filtrlerde indi benim en çok aralaşan kişilerimde oğlay kişileri. Kimler niye dostlukka kireyken deyip barasam, bu oğlaylar bulup gelip çıkar. Şiirler deyip süylerge indi benim de bu yalan da şiirler yok indi o müminden çıkan kişilerini Sinzura bitti bir nesir saptarla sızlalan kıyamindir. Şunun bugün evvel kişisi bulgaç bir ikisini yine tutup işittiriminde zayıflemesizinde şiir yazıcılar var. Bunda bitinde şairleri ultra Nurlan Raşid Kılıç güzeline bir şiirinde kaldırmayışı kutuplara muhtavan Yazlar geç bulan yerime, sıyırçıklar koyta iline, çüt sayrap yaz sayılar, basıp direklerinin kinine, kuşlar mınlap kumiller, el yarsay, el aşkına, yeşerge dertem güç üstele, yürekler de kuştay salkına, yüreğimin yeme gemlene, yeşil gülmek ye yürekler, yazıp yaş silken nurlarda, Nas süngü kula yürekler, ütken kipik kılıp size, kütten sağınak min de yazımına, kuşlar bilen birge koydurdu, yırak kalgan süngü yazımına, men yürekge düşken yarımdan.
Sine sağındığım soğuşlarım, korkup çığa hislerim bulur. Yüreğimden çığa, yüreğimden süyülerini damlar, jır bulur. Көңілімде туған жырларымда сеңа болған жылы hislerim, бірге жақының яқты хатирәсін, өмірім бойларына сіздерімін. Кеу бірге үрген мұхаббетті, олып яшим хаман күш қой, сүйгін яратулы барғыл тұрмыш, кидер болынарға васиет. Yüreğimni yarıp tuğan жырым, senin yakka yarsın tarala, süyülmez güçlü, men üzülmez, üzülmez mum yaşayıp orada. Хәзер инде сәхнәгә килгән кунагыбыз Зөһрә Азат кызын чакрасын килә сәхнә түренә. Ул бүгенгесе көнне композитор бит инде. Һәм менә Сәмига апаның язган шигырьләренә көй язып иҗат итте. Һәм инде ул Сәмига апаның шигырьләренә язылган бер җырны сезгә тәкъдим итә. Рәхим итегез.
Рәхмәт зур итеп Зөһрә ханым. Хөрмәтле авылдашлар, балалар, без сезне арытып та җибәрәбез инде. Килгән кунакыбыз Рәсим апага сүз биреп китмәсәк мөмкин булмас. Шул тиклем иҗади кеше, олы башын кече итеп шушы безнең якларыбызга килгән кунагыбыз. Енді бір 45 минут балалар түзерсіз. Рәхим итегез, Рәсим апа. Біздің норма бітінгі ол 45 минут. Ең бірінші балаларға müracaat етем. Чөнки өзім 40 ел балаларға білім бердім. Орыс тілінен оқыттым енді. Ижатым татар тілінде. Балаларының ихлас отыруларына соқларып отырам енді. 5 дәрістен соң мында бит енді Шереп деген соң енді өзімізде шайырда тұрған балаларны кірді отырттылар, ошамағандар бітер отыралар енді. Шынасы ұқтышылар еткен бетінде кем, анда телефон ұзын ашып қара, телефон ойнап отырмағыз дейкі. 3 бала бар бірді, телефон біле ойнап отырды, мен оларға ұзақтан едірмін. Сіз барып ұқтылысы, біле мұндай бірнеше бір жігіт янда отыралар, 4 қыз, теге егітке қызышып. Міне біт балалар, шушылай. Бүгінгі дәрісігіз сіздің мұнда, бұл дәрісігіз. Бұл дәріс ауылымыздың шәрәфлі кішісі деген дәрісте отырасыз. Мұндай бәқіт кімге ершесің әлі? Кімге ерше? Өзіңіздің ғұрылығыз бет ол, донығыз бет сіздің. Сіздің орады да қалем кейбетішілер бұлар әлі. Бүтен ішілер бойынша да балаларының келешек олда бітіңізі, ауылығызды көтерісіз. Шулар отыра бітті, шу балалар. Шунан соң енді ұлылар келіп отырған міне замандашларыдыр енді. Шиғырли, көңілді кішілер, сабақташлары бәлки. Өздері сәхнеге шығып шиғырлар оқыдылар, бик ихлас болды. Шунан соң мен нәрсе етесім келген дұқшылар. Бұл опа қойдан екен демеңіз, міне мұнда отырғандар Уфадан келгендер. Зор дәрежелі шоғирлердің жетекшілері, композиторлар, она жырлыйлар, бит ансы композитор бейіп жырлай тұрғаны. Шунан соң зор топшырлар опара тұрған Халис апағызды білестірінде Райхан топшырлығы опарайды, екілер білейінді. Міне ол келген бітінде, шушындай зотлы кішілер келген бітінде. Районымыздың зотлы кішілері келіп отырғандар. Шуларны сіз қорап отырасыз. Мен әлі шоқ қатып отырам, бірінші тапқыр көрем бітінде шуларына. И сотланы отырам, терекеге көрем, телевизор аша түгіл. Мен өзі Рапат ауылынан, Рапат білен ауылы енді бик яқын ауыллар. Біз өзіміз районға 9 километр. Ну сіздің ауылға келе-келе қалар бітті. Міне айырма шындағына. Міне нәрсен етесін келе енді ауылы білен Рапат біздің бейләніш бик көп екен әлі ол. Біздің ауыл бітінде Ильфак Смаковның туған ауылы Рапат. Онда музей бар, ол музейні мен өзім ұйыштырдым. Бик матур музей, балаларымна жиып, шушы составта олып келегез, мен қош алырмын, сөйлермін Ильфак абайығыз турында. Шунан соң Ильфакның 2 туған опасы енді, Венера апағы Смакова, шушында бітінде оқытқан, мәрхуме болған енді қазір. Сіздің Облай ауылында бітінде кеуге шыққанда шушыда яшеген, қоран енді бейленіш. Шунан соң біздің ауылының 10 ел бойына мәктепті жетеклеген мәктеп директоры болған Башқұртстан отбасанған оқытушысы. Шунан соң енді 30 ел бойына колхозды жетеклеген, Карл Маркс колхоз жетекшілеген Идрисов Сағит Билалұлы сіздің ауылнықы Қорали Рапат білен сіздің Облай арасыншық бейленген екен. Шунан соң біздің ауылнықы Рауф абай, композитор, шағир, профессор біздің мектепте оқыған. Ол сіздің ауылда келіп еші башқаран, не үшін ешегендір оқтыра Ременді Бекенеде туған ауылы, Рапат бетін оқыған ауылы, біздің ауылда ұрытта олмаған енді. Облай шаған. Облай міне, облайлар яқшы болмаса әлі қойда тұрыр еді ол шәһәрінде яшар еді өзінің. Шәһәрден соң қойды бетін облайда төпленген. Ол менің ижатташ достым, менің шиғырларға енді жырлар да яза. Мен енді Ағдай абай турында бір шиғыр yazған едім, шоны сізге оқып ештіремін.
kıyafetimine yaş görüne. Ağdel abi Nizayevka. Kadir Kişesi olayından yazılgan. Her bir şırının bula şəxsləri, tarix bitlerine yozarlıq. Yıllar ötken sayın yatkar itip, kılgan gamellerin varlarlıq. Əğdəl abi şundilarının birisi, izgili peygamberler zatından, kişilikke yoktu nuru bulup, izgilikler kaldı ortından. Ütken kalemini kulga alıp, hizmet kişisin sen maktadın. İşliksizler, ussal yamanlarının tetmelerin tetip taşladın. Kim ülşegen uzgan şakrımlarını, köpme salınganın ruh kışın, gezit bitlerine basılırlık, 3-4 yıllık dürüst söz işin. Sen kabızgan şatkılarının utu, balkıp yana eli bugün de, icatıma ilham kışı vergen, birleşmende turam özüm de. Sen bəxtli, sen көрсеткен yoldan, icatçılar kıyı atlıylar. Senin bilen bulgan her mizgilini көңіл türlerinde saklıylar. Bal kırtların işik bal jiğanın kitap bitlerine yazgansın. Her sözünü şeşke gülden jiyip kerez işlerine salgansın. Şiirlerin şunday madur senin, şeşkege din onun hemmesi. İşkirsizlik, süyü, nazlar dolu, güya saf hisler güllemesi. Matur, danlı işlerini hazır, yolay onığın devam ite. Her işinde onun şağılışı, şunday tırış, talantlı bikte. Sügen Semiğan'ın şiirleri, onun şağı köngül küzgüsü. Saf duygular, tiren hisler tulu, güzelliknin matur ülgüsü. Əğdəl abıy, öz ortından senin kaldı sıtlanırlık mirasın. Şuna da bitsin tarih bitlerinde, ullu şəxs bulup olasın. Yoktu yıldız bulup yanasın. Bir konakka kelge şimdi hoş gelmeler beklendi. İstenersiz bile bulmayın. Kortine kişinin kortine tügülünde men prababuşka 2 mertebe уже prababuşka buldum. Onun kişisinin tübünde обязательно bulayıp 2 kempiti. Şunun tübünde mende 2 kempit tutup bildim. Birsin birem biblioteka kızlarını Rezika sizge. Rahmet. Rezika'da bir yarattım, şattım. Rahmet sizge. Şundan sonra ikinci kitabım neydi? Birem Yulayga. Bu kitap bizden ilfak turunda kitap. Bunda da benim istelikler kirgen, güç bitten turgan, 3 şiirim kirgen. Şundan sonra unlap fotolar kirgen. Rapat görünüşleri degenlerini de ben fotoğa düşürdüm. Bu evin işik fotoğa düşürdüm dese, bende yaşayakta var edezdirek. Şunun için indi, ihtibarısız rahmet. Oblay halkı bana bir uşadı, işkirsizler, sulhatlı. Nedir ruhlar var, anda köterinkiliği. Uş gitmeli halk. Ben sizni yarattım. Rabatqa şaqıram müzik көрсетірге, hem özümüzge şey işerge. Hürmetli avuldaşlarım, balalar, bizning bilgan Ümit gazetinden Xotlar bölügi müdiri Gülara Anvar kızı Arslanova da hurmatda. Onun da ikigine söz aytasi bor sizning ko'ramakka. Rahim etiniz. O'zimizning avuldaşıgız etib qabul etib, qul shavib qarshi olaylik.
аңлайлылар. Авылдашлар дип әйтә алам инде, 30 ел килен булгач бу хакка беләмендер. Эрдәл абый Низаевны мин үзем күреп белмәсәм дә, Өметтә эшләгән вакытта ул һәр вакыт шалтыратып үзенең материалларын җибәрә иде. Урын юк дип әйтмәй инде туганым. Вакыты үтә бит ул, менә шушы көнне бир дип әйткәч, без шушы мартта эше киңәшләрен бирә торган идек. Һәм менә бик шатман юлай кебек үзенә алмаш үстергәненә Әгъдәл абыйның. Журналистлар, алар шундый халык инде, алар күбрәк чынлап та башкалар турында яза, үзләре турында алар онытып та җибәрәләр. Менә югалтабыз без аларны, яңалары бик килергә ашыкмыйлар, журналистлар сафларын тулландырырга килергә ашыкмыйлар. Ни өчен дигәндә, хәзер телефон заманына күчтек, интернет заманына күчтек. Балалар бит инде телефонны ачалар да гәзит укырга бик ашкынмыйлар. Ләкин нәрсә дип әйтергә кирәк? Милләтне саклаучы, телне саклаучы һәм безнең каныбызны саклаучы ул авыл. Авылда гына саклана ала тел һәм безнең татар теле. Шуңа күрә мин шатмын, менә балаларның матур иттереп бүген килеп утырганнарына арыганнар, алар талганнар, ләкин килеп утырганнар, тыңлыйлар. Менә шушы милли аһәңдәге җырларны тыңлау, милли үзебезнең татар телендәге шигырьләрне тыңлау, ул бит инде балаларның йөрәгендә кала. Һәм алар аны үзләренең балаларына да тапшырачаклар. Шулай бит. Һәм әйтәсем килә, менә Өмет татар гәзите бит инде, республика татар гәзите. Быел без үзебезнең 30 еллык юбилеебызны билгеләячәкбез. Һәм шулкадәр шатланам. Авылда, Аблайда менә 367 хуҗалык диделәр. 100дән артык гаилә, оказывается, безнең Өмметне алалар, оказывается, дип җибәрде инде. Бу чынлап та бик яхшы күренеш дип уйлыйм. Чөнки һәр 3-4нче гаилә Өмметне укый. Өмметне укыган кеше өметсез була алмый. Шуңа күрә аблайларның киләчәге өметле булыр дип ышанайм. Аблайларга, барыгызга да исәнлек, саулык телим. Шатлыклар белән киләсе очрашканнарга кадәр саулашам һәм өметкә язылыгыз дип әйтергә телим. Өметле укыган кеше өметле була, бай була, сәламәт була. Анда бит инде безнең сихәт кушымтасы бар, балалар өчен шаткалар кушымтасы бар. Миңа сезнең татар теле укытучыгыз бик ошады, бик актив ханым. Йөгереп эшли торган. Менә тагын килеп, Аллаһы бирсә, мәктәпләрдә йөреп, матур иттереп материаллар эшләргә язсын. Балаларның иҗатларын җибәрегез. Ул бит инде менә Әгъдәл Низаев кебекләр, Хәйдәр абый Басыйровны менә югалттык күптән түгел генә. Андый журналистлар, андый язучылар бердә юк кына җирдә барлыкка килми. Алар менә нәкъ сезнең кебек татар теле укытучыларының кулын астыннан чыгалар. Рәхмәт сезгә, Рәзилә ханым бит әйме? Шуңа күрә җибәрегез балаларның иҗатларын Өмет гәзитенә, без аларны беренче чиратта аблайларны барсы да артта калдырып аблайларның иҗатын бирербез. Шулай ук бит инде сихәт. Менә әле бүген киләбез, нидән Благовар ягыннан килдек, бер апаны утырттык, Покровкада борылдык та, эй балакайларым, нәрсә эшләргә дә белмим, шушы кадәр виналарым белән интегәм, нәрсә операция ясарга куштылар. Берсенә барган врачның 35 меңлекне ясатырга кушты, икенчесе 100 меңлек операция ясатырга кушты. Авыл кешесендә бездә каян инде ул андый акча ди, таң авылда төшеп калды. Безнең водителебез Салават абый әйтә, "Әниә, сез ди Өмметне укымайсызмы ни апа?" ди. Анда бит шул кадәр халык киңәшләре бар ди, халык медицинасы киңәшләре бар ди. Менә мин үзем ди операция ясаттым, бер файдасын да күрмәдем ди. Өметтән укыган рецептлар белән менә ничә еллар буена киләм инде мин ди. Шуңа күрә ширләмәйек беребездә. Булган ширләрне Өмметтәге киңәшләр белән үткәрик тә җибәрик. Шулай бит әйме? Киләчәктә мин Аблайда Өмметнең 100 түгел 200, 300 булуын, 300 дана да алуыгызны телим. Һәм бергә яшәйбез. Рәхмәт сезгә. Күбәләктәй оша яшьлек. Талпына канатлана, өлкәннәрдән үткән ялкын, яшьләрдә кабатлана. Әйе, кабатлана. Менә мин хәзер кичә безнең базарына якынайдык. Сәмига апаның алып килгән үзенең тәгаененә бүген хәтер кичәсе булгач, ул үзенең хәйр итеп, бүләк итеп алып килгән бүләкләре бар, шуны тапшырачаклар.
Шуның өчен инде сәхнәгә оныклары Юлайны чакырам. Юлайны ныклап сезгә таныштырып бетмәдек. Ул бүгенгесе көнне Чакмагаш үзәкләштерелгән китапханәдә китапханәче булып эшләй. Аны шушы яңа эш башы белән котлыйбыз, аңа уңышлар телик. Рәхим Юлай. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле якташларыбыз, кадерле якташларыбыз, авылдашларыбыз, абылайлылар. Мин әле бүгенге көнне шул кичә барышында шулай итеп сокланып утырдым, чыгышларыгызны менән тыңлап, карап дигәндәй, бик зур итеп рәхмәтемне әйтәсем килә авыл советына инде менә Рәсимә Дамировнага, шуннан соң безнең мәдәният йортыбыз мөдире Лида Сәгыйть кызына, художество җитәкчебез Гөлназ Мәхмүд кызына һәм дә инде китапханәчебез, авылыбызның мондагы йөзеп кошларының берсе булган Рәзифә Тимирҗан кызы Арслановага да бик зур итеп рәхмәтләр җиткерәбез. Үзебезнең гаилә исеменнән менә шушы кичәдә катнашкан һәрбер кешегә, тамашачыга һәм дә хөрмәтле кунакларыбызга әлбәттә бик зур итеп рәхмәтләр. Рәсимә апа, сезнең менә шушы китабыгыз Алла бирсә кайткач тын ук мин аны кадерләп куячакмын. Чакмагыш чаткылары район әдәби иҗат берләшмәбезнең бит инде үзебезнең күргәзмә булдырылды, менә анда лаеклы урын алачак. Алда җибәргән материалларыгызны да матурлап куйдык без анда шул. Һәм дә барчагызга да бик зур итеп рәхмәт. Кичә безне шушындый квартетиның сүзләре белән тәмамлыйсым килә. Әле бу сүзләр менә минем тормыш сулышыма да бик туры килеп тора дип әйтим әле. Бәхетлемен туган илемдә, җырлап яшим үскән җиремдә. Шушы җирдә илһам чишмәсе, гомеремнең нурлы иртәсе. Рәхмәт яусыз барчагызга да. Хәзер бүләкләрне, күчтәнәчләрне тапшырып китик. Безнең кечкенә укучыбызга, бу Самига апагыздан, улы әбиегездән күчтәнәч. Siz yakınlar. Nasıl apalar, Samir apadan kabul itib alığız sizge, hemmegizge de. Her birinizge biriz. Bizim kitaphanede bulgaştırdığı kitaplar 3 tane şirket kiler. Bizning klub yanında Erdal abinin kitapları bir yine deneden durar. Şunun için ilgide Samir apadan sizge her bir merafiyatçıda dergen korardan katlaşımlaşımı bilen. Arif apa, sizde koysi kitabı uyuyan koysun sizge 3 tane şirket bilik. Ayakımızı var mı? Mektepte yeni regülamanın sizden iyi kitaplar var. Borsa da girer. Mektepte ne borsunda girer? Pожалуйста, Mana o'zi ravshan yapar, o'zi ravshan yapar.
көннәр, чәчәк атсын гөлләр, балкып янсын кояш нурлары, күңелләр саф булсын, бәхетләр ак булсын, шаулап булсын тормыш юллары. Кышлар канат капсын, чишмә челтерәп аксын, күктә янсын якты йолдызлар, дуслар артып торсын, бәхет ташып торсын, имин булсын иде дөньялар. Хушлашмыйк без, бары саубуллашыйк, очрашырбыз җае килгәндә, сезне күрсәк без башны иярбез, сез дәшегез безне күргәндә. Бер-беребезне күреп туя алмадык. Сөйләшәсе сүзләр күп калды. Сезнең белән күзне күзгә текәп, оттырасы иде таңнарны. Таулар белән таулар очрашмыйлар, кеше белән кеше очраша. Бер-берегезне күреп очрашмасак, очрашырбыз әне җыр аша. Кичәбезне карарга килгән тамашачыларыбызга, укучыларыбызга, бигрәк тә түземле балаларыбызга, ерак юлларны якын итеп кайткан шушы мөхтәрәм кунакларыбызга һәм үземнең инде хуҗаларыма зур итеп рәхмәтләребезне, чиксез рәхмәтләребезне сезгә белгертәбез. Бер-беребез белән очрашып, күрешеп, хәлләр белешеп яшик, бәхетле булып, мул тормышта яшик. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтле авылдашлар, олы булу вәкилләре.